Assalamu alaikum. Алтын Урда шыры безнең ихтибарны жәлеп итеп тора. Бу дәүләтнең ул заманда бөтенләй бүтән исеме булган. Гомумән, ул бик күп төрле исемнәр белән аталган. Алук Олыс, Юши Олысы, Урда һәм башка исемнәр. Алтын Урданың сәяси тарихын аерым өйрәнәбез. Әмма моның хәтле зур дәүләтне тәртиптә тотучы хакимияттә булырга тиеш. Бүген без зур дәүләтнең хакимияте һәм дәүләт аппаратының эшчәнлеген өйрәнербез. Тапкансыз өйрәнерлек тема дип каналны күчерергә ашыкмагыз. Әйдәгез, ханнан башлап җибәрик. Алтын Урданың дәүләт аппараты турында сүз барганда, безнең күбесенчә стереотипик караш күзәтелә. Алтын Урда ул примитив дәүләт, әйеме, ул гел теге яулап, басып алган, әйеме, һәм шулай итеп хакимлек иткән. Менә шушы шактый зур территорияларда. Минемчә, бу дөреслеккә туры килми. Ни өчен? Чөнки менә гел сугыш ысуллары белән, әйеме, хәрби ысуллар белән генә менә шушындый күп милләтле халык белән идарә итеп булмас. Аннан соң шуны да истә тотырга кирәк, Алтын Урда ул бит бер генә 10 ел яшәп килми. Һәм берничә гасыр яшәп килә. Чагыштырып карагыз, менә теге Совет дәүләтен, Советлар Союзын искә төшерегез. Һәм менә шушы зур территорияларда хаким итер өчен эффектив дәүләт аппаратын булдырырга кирәк булган. Һәм ничек итеп ул оештырылган? Менә шушы система, дип әйтсәк тә була, ул Чыңгызхан чорында формалаша башлый. Әлбәттә, менә шушы идарә итү системасы ул объектив факторлар белән бәйле. Әйеме, ул бүгенге көндә дә идарә итү менә шушы факторлар белән бәйле. Әйеме, ул гел теге субъектив карашлар белән генә бәйле түгел. Телимме мин, теләмимме, ул бит тормыш дигән нәрсә бар, әйеме. Чынбарлык һәм идарә итү, хакимият итү, ул 13-нче гасырда да шундый ук булган, бүгенге көндә дә шундый ук, әйеме. Шул ук нигездә шул ук закончылыклар. Алтын Урда ул башка дәүләтләрдән нәрсә белән аерылып торган? Менә шушы дәүләттә төрле халыкларда, менә алдынгы халыкларда дип әйтсәк дөресрәк, әйеме, булган идарә итү ысуллары кулланылган. Бу инде Чыңгызхандан килә. Ул менә башка халыкларда булган алдынгы тәҗрибәне гел җәлеп итеп торган. Монда әлбәттә инде шул ук фикергә киләбез, әйеме, теге көч кулланып, теге басып, изеп кенә идарә итеп булмый. Әгәр дә шундый ысуллар белән генә идарә итсәк, бу дәүләт озак яши алмас иде. Ахыргы чиктә ул таркалыр иде. Һәм менә шушындый ысуллар белән идарә ителгән дәүләт зур казанышларга ирешә алмый. Алтын Урдада бит яңа шәһәрләр төзелә. Аларны гел көчләп кенә төзеп булмый. Монда теге аерым бер билгеле шәхеснең теләге дә теге аның белән генә чикләнеп булмый. Әгәр дә Батый теләде икән, Бәркә теләде икән, монда шәһәр төзим тегендә шәһәр төзим дип кенә булмый бит. Монда бит объектив шартлар булырга тиеш. Һәм менә шушы идарә итү системасы менә шушы шартларны тәэмин итеп килгән. Һәм ул үз вакыты өчен минемчә алдынгылардан булган. Чөнки менә шу тәҗрибәне алар җәлеп итеп торганнар. Монда бит менә шушы дәүләт аппаратында төрле милләт вәкилләре эшләп килгәннәр.
Әлбәттә, алар үз өлкәсендә белгечләр булганнар, әлбәттә укып яза белгәннәр. Алтын Урдада язмачылык мәдәнияте дә алга киткән була. Чөнки монсыз, шунысыз, идарә итеп булмый. Чөнки идарә итү өчен мәгълүмат белән тиешле итеп кулланырга кирәк. Ул бүгенге көн эчендә хас нәрсә. Эффектив идарә итү, ул эффектив рәвештә мәгълүматны куллану. Әгәр дә менә шушы мәгълүмат тиешле итеп язылмаган икән, аны эффектив кулланып булмый. Менә шул хәлне Чингисхан бик яхшы аңлый. Үзе укып яза белмәсә дә, ул үзенең улларын, аныкларын язу укырга өйрәтә. Һәм менә шу белемле, грамоталы дип әйтик инде, кешеләрне шушы яңа дәүләт белән идарә итер өчен куллана, җәлеп итә. Һәм менә бу вакыйгалар 13-нче гасырның башларына карый. 1204 елда монголлар уйгур язмасын кабул итә. Һәм менә шушы вакыттан алып уйгур язмасы менә шушы монгол империясында рәсми язмага әверелә. Һәм менә барлык рәсми документлар менә шу уйгур язмасында языла. Ләкин менә монголлар уйгур язуы белән генә шикләнмәгәннәр. Шыңгызилар бәлки дөресрәк булыр. Аннан соң менә игътибар итегез, монголлар бит моңа кадәр укып аларда язмачылык булмаган бөтенләй. Бу Чингисханның казанышы. Һәм бу язма төрки уйгырлардан алына. Менә уйгурлар монголларның укытучылары була. Һәм ул менә укытучылары алар ачыктан-ачык Чингисханның улларын тәрбиялиләр. Һәм ләкин Чингизилар әйткәнемчә башка язмаларны да актив кулланалар. Чөнки менә шушы идарә итү аппараты, анда эш башкарган кешеләр аңлыйлар. Менә бу карарларны эффектив рәвештә башкарыр өчен менә шушы карарлар аларга аңлаешлы телдә җиткерелергә тиеш. Һәм шул сәбәпле менә монгол телендә язылган документлар һәр вакыттагыча менә җирле телгә тәрҗемә ителеп килгән. Менә еш кына теге алар ике нөсхә, берсе оригинал булса, алар теге нөсхәләрне дә әзерләп килгәннәр. Әйтик, оригиналы монгол яки төрки телдә булса, уйгур язмасы белән, нөсхәсе, аның копиясе, күчермәсе дип әйтсәк миндә, менә җирле халыкка аңлаешлы телдә язылган. Әйтик, гарәп илләренә җибәрелсә, әлбәттә гарәп телендә яки фарсы телендә, көнбатыш илләренә җибәрелсә, әйтик, папа римскийга җибәрелсә, аларга аңлаешлы телне кулланганнар һәм язманы кулланганнар. Менә шушы тәрҗемәлек хезмәте монголлар империясында иң алдынгы була. Менә шушы чор өчен. Әйтик, менә папа римский, Рим папасы, менә монголлардан менә шушы хатлар килгәч, тиешле тәҗрибәле тәрҗемәчеләрне таба алмый. Ул интеге бетә, ничек итеп менә шу хатны тәрҗемә итәргә. Монголларда ул проблема түгел.
алар һәрбер телдән һәрбер язманы тәрҗемә итә белгәннәр. Күрәсез, алар менә шушындый эффектив аппарат төзи алганнар. Ул үз вакыты өчен дөрестән дә алдынгы булган. Һәм менә шушы хәл Алтын Урдада да булган. Рәсми документлар монгол яки төрки телдә язылып килгән, уйгур язмасы кулланган, һәм менә шушы уйгур язмасы Алтын Урда җирлегендә 16-нчы гасырның башларына, хәтта урталарына кадәр дә кулланылышта булган. Әлбәттә инде менә ислам дине кабул итү белән монда теге гарәп язмасы тарала башлый. Шул исәптә рәсми делопроизводствода да актив кулланыла башлый. Дәүләт аппараты структурасын карап китик. Дәүләт башында хан торган. Ул Шыңгызхан нәселеннән булырга тиеш булган. Шыңгызханга корылтай булышлык иткән. Бу корылтайда беренче чиратта Шыңгызхан нәселе вәкилләре катнашкан, Алтын Ырук нәселе һәм монгол аксөякләре. Монда алар глобаль мәсьәләләрне хәл иткән. Шунда ук хан кандидатурасы билгеләнгән. Ханнан кала дәүләт аппаратында икенче урында бәкләр бәге вазифасы булган. Аны Улуг бәк дип әйтәләр. Гарәпчә Әмир әл-Умара. Бәкләр бәген бүгенге көндә премьер-министр белән чагыштырып була. Ул хәрби эшләр белән дә, тышкы сәясәт белән дә җитәкчелек иткән. Барлык финанс мәсьәләләр белән вәзир шөгыльләнгән. Вәзир институты һәм диван ул безнең мусульман дөньясыннан килгән күренеш. Финанс мәсьәләләре белән күбесенчә форсылар шөгыльләнгән. Чөнки монголлар, күчмәннәр алар хәрби сорауларны хәл итүдә остарак булган. Мусульманнар бүгенге көн термины белән әйткәндә финанс һәм социаль мәсьәләләр башында торган. Башта Шыңгызхан дәверендә кешенең чыгышы әллә ни зур роль уйнамаган. Ул теге гади кара халыктан булса да, сәләтле, булдыклы, тугры кеше булса, ул зур югарылыкка күтәрелә алган. Ләкин тора бара, менә шушы принцип сүлпәнәе, һәм беренче чиратка кешенең чыгышы баса. Һәм ахыргы чиктә бу принцип дәүләтнең таркалуына китерә дә инде. Ул минемчә идарә итүнең бер закончылыгы. Әгәр дә без теге аерым бер шәхеснең, теге социаль төркемнең мәнфәгатьләрен өстен күрәбез икән, теге гомум җәмгыятьнең, дәүләтнең мәнфәгатьләрен икенчел урынга куябыз икән, икенче урынга куябыз икән, бу дәүләт озак яшәмәс. Алтын Урдада да шундый хәлләр күзәтелә, ләкин моннан тыш монда башка вакыйгалар да булган инде. Әлбәттә монда авырулар белән, эпидемиялар белән дә бәйле, хәзер ул актуаль нәрсә. Һәм алга таба менә шушы кырылтайлар, диван турында, менә шу киңәшмәләр турында сүз алып барсак, аларны бүгенге оешмалар белән чагыштыру дөрес булмас. Чөнки менә урта гасырларда әле менә шушы функциональ принцип дип әйтсәк, ул төгәл формалашмаган. Менә шушы кырылтай, әйтик, менә шу киңәшмәләр, алар кирәксә җыелганнар. Һәм һәрбер кеше үз вазифасын үтәгән, шулай итеп менә эш башкарылган. Ләкин менә минемчә Алтын Урдада менә шушы функциональ принцип айырым дәүләт идарә итү органнары формалаша башланып китә. Формалаша башлаган. Ләкин бу процесс төгәлләнми. Чөнки дәүләт таркала, чөнки үзара сугыш, көрәш башлана, һәм нәтиҗәдә менә бүгенге көндә теге
министрлыклар турында сүз алып барсак, рус дәүләте белән чагыштырсак, приказлар системасы, алар Алтын Урдада тегәл формалашып бетми. Ләкин аларның чаткылары барлыкка килә. Менә шу диванны алсак, бәлки һәрбер шәһәрдә үз диван булгандыр. Ул монда без аналогияларны Хулагуитлар дәүләте белән үткәрә алабыз. Ул теге Иран дәүләте, белгәнегезчә, Иранда да монголлар династиясе булган. Менә Алтын Урда белән Хулагуитлар Ираны арасында күп кенә охшашлыклар булган. Бәлки менә Жүшиләр алар менә шу фарсыларның тәҗрибәсен актив рәвештә җәлеп итеп торганнар, кулланганнар. Үз дәүләтен төзегәндә һәм менә шушы дәүләт аппаратын төзегәндә актив кулланганнар, минемчә. Һәм шәһәрләр башлыгы булып даругалар булганнар. Бу монгол сүзе, бу шәһәрнең җитәкчесе. Күчмәннәр башка принципка таянып идарә иткәннәр. Анда теге дистәләргә нигезләнгән принцип. Теге төмән башы, 1000 башы, 100 башы, 10 башы, алар менә шушы күчмәннәр белән идарә итеп килгәннәр. Демәк, аларда бераз башкарак принцип булган. Һәм менә шушы дәүләт белән идарә итү оешмалары дип әйтсәк, ул бераз күпертебрәк әйтәм инде, әлбәттә. Һәм менә шушы түрәләр, алар урдада тупланган була. Хан урдасында тупланган була. Һәм алар менә урдадан барлык эшне башкарганнар да инде. Дәүләт аппаратында документларны әзерләүче түрәләр, бахшылар, битекчеләр дип аталганнар. Бу биринге төрки сүзе, битек сүзе, язма белән бәйле. Яки бахшылар, аннары соң теге ислам дине таралу белән аларны инде гарәпчә атый башлыйлар, катиб, яки хафиз дип атый да башлыйлар. Ләкин башта аларны битекче дип атаганнар. Сәркатипләр, бүгенге тел белән әйткәндә, алар менә шушы барлык эшне башкарганнар да. Әлбәттә инде алар теге укып яза белергә тиеш булганнар. Моннан тыш алар берничә тел белергә тиеш булганнар. Монгол, әгәр дә ул уйгур икән, ул башта монгол телендә белергә тиеш булган. Ике теллек хас нәрсә алар өчен. Моннан тыш, әгәр дә инде ул теге дипломатик хатлар яза икән, ул фарсы телендә белергә тиеш булган, гарәп телендә белергә тиеш булган. Демәк, менә урда канцеляриясында югары белемле кешеләр эшләгән. Башкача мөмкин дә булмаган. Әгәр дә син менә шушындый дәүләтләр белән багланышлар урнаштырасың икән, менә язучылык эше тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш. Һәм алар менә шушы аппаратны төзи алганнар. Ничек итеп алар белемнәрен туплаганнар, бу урта гасырга хас нәрсә. Ул аталардан балаларга күчеп килгән, шулай итеп, әйтик, битекченең уллары укып язарга өйрәнгән, ул объектив хәл, объектив нәрсә. Ничек итеп алар менә шушы һөнәрне үзләштергән. Эш барышында, әлбәттә инде аталары аларны өйрәтеп килгән, алар кичкенәдән үк укырга, язарга өйрәнгәннәр, һәм аларны менә шушы эшкә әкренләп җәлеп итә башлыйлар, һәм алар шулай итеп
тәҗрибә туплыйлар. Аннан соң Алтын Урдада бәлки төрле инструкциялар да булгандыр. Менә айрым бер китаплар тупланмасы дип китаплар, менә шушы ярлыклар тупланмасы дип әйтсәк тә була. Менә тәҗрибәле битекчеләр, кәтипләр, менә шушы ярлыкларның нисхәләрен язып, теге үсеп килүче, өйрәнүче битекчеләргә бер кулланма ясаганнар. Ул менә гарәп телендә инша дип атала. Бәлки Алтын Урдада да менә шундый китаплар булгандыр. Моннан тыш менә шундый тәҗрибә Хулагуитлар дәүләтендә булган. Мин әйткәнемчә, анда да Шыңгызилар династиясе идарә итә, менә Иран җирлегендә. Газан хан дәврендә ул шундый карар чыгара. Менә шушындый китапларны әзерләү, менә шушы ярлыкларның мисалларын туплау, теге яшь, теге укып килә торган битекчеләр өйрәнер өчен. Хәтта менә шундый хәлләр дә булган. Алтын Урда бәлки беренче чиратта Алтын Урдада, Монгол империясында да менә күбесенчә битекчеләр уйгырлар булганнар. Уйгырлар һәм менә Хорезм шах дәүләтеннән чыгышлы кешеләр булганнар. Алар менә шушы һөнәр белән шөгыльләнеп килгәннәр инде. Укымышлы, беренче чиратта укымышлы кешеләр булырга тиеш, әлбәттә. Безнең барыбызның да ярлыклар турында ишеткәне бар. Ярлык ул хан исеменнән бирелә торган рәсми документ. Бүгенге көндә ярлыкларның кайбер нөсхәләре, күчермәләре сакланган. Бәлки шуннан чыгып та кайберәүләр Алтын Урда канцеляриясе гел ярлыкларны гына чыгарып торган дип уйлыйдыр. Әмма Алтын Урдада башка документның да төрләре булган. Әйтик, битекләр. Бу хан исеменнән юлланган хатлар яки шортнамәләр, ергүнәмәләр, ягъни хөкемдар карарлары да булган. Аннан соң актив рәвештә дәфтәрләр таралыш тапкан була. Бу практика Чыңгыз хан дәвреннән формалаша башлый. 1206 елда ук аның әмере буенча күк дәфтәр бичик төзелә. Менә шушы дәфтәрдә мөһим мәгълүмат теркәлеп барган. Искә төшерсәк, монголлар дәврендә рус җирләрендә беренче тапкыр халык санын алу була. Сон алу нәтиҗәләре шушы дәфтәрләрдә теркәлеп барган. Һәм менә шушы кеше саныннан чыгып, шушы салымнарны билгеләгәннәр дә инде, ясакны билгеләгәннәр. Аны еш кына рус историографиясында дань дип әйтәләр, ул дөреслеккә туры килми. Дань ул башка нәрсә. Монда беренче чиратта салымнар турында сүз барырга тиеш. Һәм менә дәфтәрләр, алар Алтын Урдада, хан урдасында сакланып килгән яки Алтын Урданың башкаларында сакланып килгән. Чөнки минем уйлавымча Алтын Урдада теге архивлар да булган. Бу дәфтәрләр алар теге мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә яки башка биналарда сакланып килгән. Бу шәрык илләре өчен хас нәрсә. Тора-бара монда бит ислам идарә итү принциплары таралыш таба Алтын Урдада. Менә шушы ярлыклар алар гел хан исеменнән бирелгән. Әгәр дә бу кешедә бу титул юк икән, ул ярлыкны әзерли чыгара алмый. Менә әйтик, Батый, Бәркә турында сүз барганда, менә кайбер тарихчылар фикеренчә, беренче итеп ярлык кем чыгара Алтын Урдада? Мәңге Тимер. Ул үз исеменнән ярлыклар бирә башлый.
Моңа кадәр Батый да, Бәркә дә ярлыклар биргәндер, ләкин бөек монгол ханы исеменнән бирелгән. Менә шушы документлар. Һәм бу ярлыкларның төгәл бер формасы булган. Шыңгызыйларның документлары, Шыңгызыйлар канцелярияның документлары, аларда әллә ни бизәнеш булмаган, әйме. Алар теге айруча гади булган. Чөнки моны Шыңгызхан үзе хупламаган, әйме. Ләкин һәм күбесенчә менә шушы ярлыклар, документлар, рәсми документлар Алтын Урда тиргәк формасында булган. Ул теге урта гасырларга хас нәрсә. Һәм ничек итеп менә шу ярлыклар кабул ителгән. Әлбәттә, нинди дә булса прецедент булырга тиеш, әйме? Ниндидер ихтыяҗ туа, әйтик, һәм башта бу ярлыкның проекты төзелгән. Менә шушы нинди булса да карар буенча билгеле бер түрә хан алдында диекме, бәкләрбәк алдында диекме, визир алдында чыгыш ясаган. Әгәр дә хан бу карарны хуплый икән, әйме, үз ризалыгын бирә икән, битекчеләр бу ярлыкны әзерли. Аннан соң бу ярлык раслана һәм мөхер куела. Алтын Урдада менә Шыңгызыйлар канцеляриясендә менә шу мөхерләр тамга дип аталганнар. Ал тамга дип әйтгәндә менә шу алтыстә шакмак формасында булганнар. Күрәсез, бу традиция Кытайдан килә. Ярлыкларның эчтәлеге, нинди хокуклар бирелә дидегез, әйме. Монда инде әйтик, салымнардан азат итү, ниндидер җирләрне тапшыру, кешене вазифага кертү диекме, нинди булса да түрәгә яки князгә хокуклар бирү, әйме, теге яки бу шәһәргә, теге шәһәр белән идарә итү өчен, хакимлек итү өчен хокуклар да чагылыш тапкан. Менә шу ярлыкларда. Нишләп бу ярлыклар бүгенге көнгә кадәр бик начар сакланган дигән сорау туарга мөмкин. Чөнки Алтын Урда дәүләте яшәүдән туктагач, бу документларны саклау кирәклеге юкка чыккан. Әгәр дә дәүләт таркалмаса, андагы архивлар безгә кадәр килеп җитәр иде. Чөнки халыкның дәүләтчелеге юк икән, аның тора-бара мәдәнияте дә юкка чыга. Ярлыклар гел кагазда гына язылып килгән. Менә шушы кагазны актив рәвештә куллану Көнчыгыш Европада менә шу монголлар дәврендә генә, менә шу актив кулланылышка керә. Бу 13-14 гасыр. Алар башта Кытай кагазын кулланганнар, теге ефәктән ясалган, әйме, Урта Азия кагазы. Аннан соң тора-бара кагаз көнбатыш илләрендә, айруча Итальян шәһәрләрендә ясала башлый, җиткерелә башлый һәм Алтын Урдада таралыш таба. Димәк, барлык рәсми документлар, шул исәптә ярлыклар да алар кагазда язылган. Аннан соң менә кагаз дидем, шуны да әйтергә кирәк, Алтын Урдада кайын тузы да актив кулланылышта булган. Безнең бит күзаллавыча беренче чиратта ул русларга хас нәрсә юк. Хәтта менә шушы кайын тузы монгол далаларында да күп санда табыла. Ул Алтын Урдада кулланганнар. Менә шу кай бер теге шушы княгия турында әйткәнем, ул хәзер бүгенге көндә Эрмитажда күрсәтелгән, әйме.
шул тузга да язып килгәннәр, әйме. Юкка гына әйтмиләр бит, теге тузга язмаганны сөйләмә дип, әйме. Ул безнең ата-бабаларыбыз да актив рәвештә кулланган. Аннан соң нинди инструментлар кулланылышта булган? Кагазьдә беренче чиратта каләмнәр белән язганнар. Ул каләмнәр камыштан яки каурыйдан ясалганнар, әйме. Тиешле итеп, менә каләмнең очын тиешле итеп ясау өчен шактый зур тәҗрибә кирәк булган. Әгәр дә син аны әйтик дөрес кисмисең икән, син матур итеп яза алмыйсың. Теге каллиграфия буенча хезмәтләрдә аерым бер киңәшләр дә бирә. Ничек итеп менә шушы камышны тотырга кирәк, нинди пәке кулланырга кирәк, әйме, ничек итеп аны очларга кирәк. Менә монда барысы да тәфсилләп язып бирелгән. Аннан соң әлбәттә кара кулланганнар. Менә шушы битекчеләр, бакшылар, алар үзләре ясаганнар бу караны. Алар әлбәттә инде төрле шимал кулланганнар. Беренче чиратта кул астында булган шималларны кулланганнар. Һәм менә кызыклы факт, алар күбесенчә утырып язганнар. Шушы язма мәдәнияте, язмачылык турында бер кызык нәрсә сөйләп китмәкче булам. Менә Волгоград өлкәсендә археологик казынулар нәтиҗәсендә шундый бер кызыклы әйбергә тап булалар. Әйме, бу шундый үзәнчелекле пенал. Ул русча әйткәндә нәрсә беләндер кабураны хәтерләтә. Әйме, аның бер өлеше ызынча. Ни эшләп ызынча? Чөнки менә шушы ызынча өлешкә каләмне урнаштырганнар, әйме. Кечерәк өлеше ул кара савыты махсус. Ни эшләп соң ул менә шундый формада булган? Чөнки аны менә кул астына тыгып битекче, әйме. Ул әлбәттә инде башта караны ясый. Ул аны су белән су кушып кара ясый, һәм менә шушы кара савытына сала, каләме аның менә шушы пеналда әйтик, каләмдән дә яхшы сакланып килә. Ни өчен менә шу каләмдәннәрне ясаганнар? Чөнки менә каләмнең очы бозылса, аны ясарга вакыт таләп итә, мәшәкатьле эш. Теге мәшәкатьләнеп тормас өчен, әгәр дә менә хан әмер бирә икән, шунда ук язырга кирәк. Син бит җайдак, әйтик, әйме. Атыңнан төштең, җиргә утырдың, караңны ясадың, каләмең әзер, кагаз әзер булырга тиеш була. Кагазда языр өчен аны тиешле итеп әзерләгәннәр. Теге ул бүгенге көндә алдыңда язып куйган түгел. Аның бер аерым бер ысулы булган. Менә шушы битекче җиргә утырып, әлбәттә инде алар янында теге стәлләр ташып йөрмәгәннәр. Теге төрмәдә дә язып утырмаганнар, теге юрта русча әйткәндә, әйме. Шингянда караңгырак бераз, әйме. Ачык һавада еш кына бу документлар әзерләгәннәр. Һәм ул аны кул астына тыгып, әйме. Каләмне алып, бер кулында ул кагаз тота, әйме. Һәм икенче кулында әлбәттә уң кулында каләм, һәм менә шушы кара савытына манып, ул матур итеп яза алган, әйме. Менә шушы ул минемчә уникаль күренеш. Күрәсез, менә битекчеләр, бүгенгечә әйтсәк, сәркәтипләр менә шушы шартларга ничек итеп җайланганнар. Матур бизәлгән каләм савытлары безнең көнгә кадәр килеп җиткән. Аларның күп өлеше Эрмитажда саклана. Бу савытлар күбесенчә Алтын Урда шәһәрләрендә табылган. Күчмә тормыш алып баручы бакшылар, битекчеләр мондый купшы савытларны кулланмагандыр. Чөнки юл шартларында эш коралының уңайлы булуы беренче сафка чыккан.
Ләкин игътибарыгызны затлы кара савытларына, каләм җайланмаларына юнәлтәсем килә. Шундый нечкә, зиннәтле детальләрдән генә дә ул замандагы тормыш турында күз алу формалаша. Ләкин кызганыч, без мондый нечкәлекләрне белмибез. Башка табылдыкларның да никадәр оста, купшы итеп ясалганын да искә алсак, Алтын Урда дәүләтенең бик алдынгы, югары мәдәниятле дәүләт булуына бер шиктә калмый. Әле без бу дәүләттә матур язу сәнгатенең никадәр югары дәрәҗәдә булганын ачыкламадык. Әлбәттә, Алтын Урдада матур язу сәнгате булган. Һәм ни сәбәпле? Беренчедән инде, әлбәттә, әгәр дә гарәп теле кулланылышта икән, әгәр дә гарәп язуы кулланабыз икән, димәк анда матур язу сәнгате булырга тиеш. Икенчедән, ул ислам дине Алтын Урдада таралуы белән бәйле. Моннан тыш шуны да истә тотырга кирәк. Алтын Урдада бик күп шәһәрләр була. Анда югары үсешкә ия булган шәһәр культурасы формалаша. Ул теге Алтын Урдага хас культура була. Әлбәттә инде анда истинлекне мөселман халкы булган, истинлек иткән. Мөселман культурасы беренче чиратта. Һәм шул сәбәпле монда менә шундый ихтыяҗ туа да инде. Ул бит аңлыйсыздыр, әгәр дә тормыш тук, тыныч икән, кешедә нинди ихтыяҗ барлыкка килә? Теге ул рухи югарылыкка омтыла башлый. Теге эстетик ихтыяҗы барлыкка килә. Һәм менә шушы ихтыяҗны туендырыр өчен, шул матур язу сәнгате дә барлыкка килә. Моннан тыш менә шушы бай шәһәр халкы, алар теге матур биналар төзетмәкче була, һәм бу мөселман традициясенә хас нәрсә, менә шу биналар матур гарәп язулар белән бизәлгән була. Менә шушы бизәкләрнең калдыклары бүгенге көнгә кадәр сакланып килә. Менә шушы калдыклар алар матур язу сәнгатенең дәлиле булып тора. Димәк, без тегәл авыз тутырып әйтә алабыз, монда югары үсешкә ия матур язу сәнгате булган, яки каллиграфия югары үсештә булган. Исеменә карап төссез, коры кебек тыелган тема бик кызыклы яктан ачылып китте. Вак кына вазифа башкаручылар зур бер дәүләтнең үсүенә йогынты ясый дип уйлаган идегезме? Каләм савытына карап дәүләтнең, халыкның, цивилизациянең никадәр алдынгы икәнен чамалап булганны белә идегезме? Бүгенге лекциябыз бик бер дәүләткә яңа күз белән карарга ярдәм иткәндер дип ышанабыз. Бу дәүләтнең тарих кушкан исеме дә горур яңгырый. Алтын Урда. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.